Азнакайның политехник техникумында яшьлек бәйрәм итте. Тантаналы да, истәлекле дә, бераз гына сагышлы да көннәрнең берсе булды ул. Укытучылар, студентлар чыгарылыш кичәсенә җыелды. Кичәне техникум директоры Роберт Хөснетдинов ачты. Бөтен мөмкинлекләрдә тотылды. Үзебезнең коллектив хезмәткәрләре кем булуына карамастан да сезне үзенең баласы итеп, якын итеп тәрбияләде, белем бирде, зур тормышка әзерләде. Кичә техникум укучыларының җыр биюләр белән үрелеп барды. Чыгарылышларны котларга район башлыгы Марсель Шайдуллин да килде. Чын күңелдән сезне котлыйбыз. Сау булыгыз, уңышлар телибез сезгә. Көтә, шуңа күрә инде имтиханнарыбызны да исән сау гына бирергә, диплом алырга, аннан инде тырышып, бергәләп азнакайыбызның оешмаларында эшләргә язсын. Армияга баручы егетләребез исән сау гына хезмәт итеп кайтсыннар. Задача трудоустройства наших студентов. Они получили прекрасное образование, профессию, заработную плату, чтобы работали на наших предприятиях. Поэтому сейчас очень много программ действует. На следующий год мы хотим участвовать в федеральной программе. Но могу вас заверить, уважаемые выпускники, что никто из вас без работы не останется. Сегодня вас ждут на рынке труда, работодатели ждут. И тем более у вас профессии, они все такие востребованные на рынке. Күпчелеге Союз Агро белән агрофирма Азнакайда практик үттеге. Анда инде иң современный техникаларда эшләдегез сез. Как практиканты могут себя так вести энергично, активно во время посевных работ. Работал на механизатором на тракторе. 5 человек. Роберт Ильич, огромное спасибо ребятам, коллективу, преподавателям. Значит, такую лепту они внесли. Я считаю, что это огромный труд вам. Поздравляю всех выпускников. Зову не только в Союз Агро, но и к нам на работу. Бәйрәм бүләкләргә дә бай булды. Уку алдыңларын, иҗтимагый активистларны һәм инде техникум тормышында актив катнашкан әти-әниләрне хөрмәтләделәр. Зовут Никита, я студент 202 группы, выпускник. Закончил техникум по профессии автомеханик. Очень много веселых и грустных моментов, новые сессии, новые ощущения, прохождение производственной практики, обучение на базе нашего техникума. Вот это все незабываемые эмоции останутся со мной на долгие годы. Мен исемім Динарис Баширов. 201 түркімді оқимын, білім аламын. Кітап бітінімізге де әйбәт кенә имтиханнарыбызны биреп бетерергә, бишлеләргә, ормашырга үзебезнең киләчәгебезне кора башларга кирәк. Я хочу вам пожелать, где бы вы ни были, никогда не останавливайтесь на достигнутом. Ставьте перед собой цели, которых вы сможете и обязательно достигнете. Әле шулай чыгарылыш кичәсе тәэсир кичерешләргә бай булды. Егет кызларның киләчәк тормыш юллары киртәләрсез булсын. Тапкырлык, зиһенлек, тәүфыйк юлдаш булып, туплаган гыйлемнәренең файдасын күрергә язсын.